Әгерші муниципаль районы башлығы, Калининград районында организация береміз, Bir туған бабаларның мирасын өйрәнүгә, халкыбызның милли хәзинәсен барлауга һәм саклауга мәгърифәтче, педагог, дин һәм җәмәгать эшлеклесе Мөглисә Нигъмәтуллина бабайның тууына 155 ел тулу уңаеннан уздырылган фәнни конференцияны оештыруга һәм үткәрүгә зур өлеш керткәне өчен үзәкләшкән дини оешма Татарстан Республикасы мөселманнарының Диния нәзарәте Татарстан Республикасы Әгерҗе муниципаль район башлыгы рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Bir туған бабаларның мирасын өйрәнүгә, халкыбызның милли хәзинәсен барлауга һәм саклауга зур өлеш керткәнегез өчен мәгърифәтче, педагог, дин һәм җәмәгать эшлеклесе Мөглисә Нигъмәтуллина бабайның 155 еллык юбилеена багышланган конференцияны уздыруга куйган хезмәте өчен Татарстан Республикасы Әгерҗе муниципаль районы башлыгы рәхмәт хаты белән бүләкләнәләр. Шакиров Данис Фәнис улы. Айдар Гарәфетдин улы. Гайнетдинов Айдар Марсил улы.